Hayırlı kеш. Үзешчән сәнгать смотрларын, Мәскәүдә уздырылган мәдәният декадаларын, авыллардагы вокаль-инструменталь ансамбльләрне хәтерлисезме әле? Менә шул искә алып сөйләргә генә калды кебек алар. Хәзерге заманда үзешчән сүзе әйдә ярыйның синонимына әйләнде кебек. Төптәнрәк уйлап карасак, безнең бөтен сәнгатебез үзешчәннәрдән башлана. Хәтта бер гасырдан артык тарихы булган татар театрында нәкъ менә һәвәскәр труппалардан күтәрелеп китте. Бүгенге үзешчәннәр безгә игътибар һәм мөмкинлекләр җитәрлекме? Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Hayırlı kеш, hürmetli qonaqlar. Bugün тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр ул килешү, кызыл килешмә билгесе. Үзешчән сәнгать дигәч, менә ул смотрлар турында юкка гына искә алып узмадык. Барыбер дә Советлар Союзы чорлары искә төшә. Бу өлкәнең чәчәк аткан вакыты дип тә әйтергә мөмкиндер. Мисал өчен, 1976 елда Советлар Союзында үзешчән сәнгать өлкәсендә 14 миллион олы кеше, 10 миллион яшь үсмерләр һәм 4,5 ярымнан артык халык исеменә лаек булган коллективлар була. Бу инде халык театрлары, халык ансамбльләре һәм башкалар. Менә шушының кадәр халык белән инде 150 мең тирәсе белгеч эшли. Булар инде махсус белеме булган һәм махсус штатта утырган кешеләр дип әйтик инде. Алардан тыш, татарча әйтсәк, на общественных началах дигәннәре, төп эшеннән тыш шөгыльләнүчеләре 500 меңнән артык кеше була. Бу җитәкчеләр барысы да. Менә бүгенге көндә, Фәнзилә ханым, без инде үзешчән сәнгать нәкъ менә шуның кадәр масса күләм дип мактана алабыз микән? 90-70 еллар санына әлбәттә без тәңгәл килмибездер, ләкин бүгенге көндә үзешчән сәнгатькә игътибар юк һәм ул инде сөнеп бара дип әйтергә ярамыйдыр. Безнең, мәсәлән, Татарстанда, күршебез Башкортстанда үзешчән төркемнәрнең саны буенча гына килсәк тә, һәм инде шул ук вакытта мәдәният йортлары саны буенча килсәк, без инде иң зур мәдәният йортлары булган менә шушындый субъектлар Россия Федерациясының. Һәм шул ук вакытта без инде ассызыклап әйтергә тиешбездер. Менә бу үзешчән сәнгатьне тотуның бер кадәр объектив сәбәпләре дә бар. Теге исә бу муниципаль районның стат отчетларында, Татарстан Республикасының Россия Федерациясы стат отчетларында, мәдәният өлкәсендәге казанышларда үзешчән сәнгать төркемнәренең саны беренче чиратта халык исеме алган саны ул инде объектив күрсәткечләрнең берсе булып исәпләнә. Ләкин шул ук вакытта без инде беләбез, безнең мәдәният йортларыбызда, бигрәк тә авылларда халык саны еллап түгел, айлап кими. Шуңа нисбәтле рәвештә без инде әйтгәндә оста куллар дигән төркемебезне, әбиләр төркемен, алар безнең фольклор төркеме булып та языла, алар безнең табигатьне саклаучыларда, алар безнең хәтер төркеме дә, менә мондый дип әйтик инде үзенә күрә шомартулар бар. Шуңа күрә кәгазьдәге төркемнәр саны белән реаль объектив төркемнәр саны алар инде бер кадәр аермасы бардыр. Ләкин ничек кенә булмасын, бүгенге көндә мәдәният идарәләре муниципаль районнарда, ул шулай ук шәһәр, безнең Казан яисә Чаллы шәһәрләрендә дә телиләрме, теләмиләрме, бүгенге көндә һәр даим төркемегез булсын, ничә төркемегез бар дигәнне инде сорап торалар. Һәм шуңа күрә бу Советлар Союзы рудименты кебегрәк яшәп килә торган. Әле яши дип әйтә. Гамәл яши. Гомумән менә үзешчән сәнгать төшенчәсенә ачыклык кертигәле. Нәрсә соң ул менә үзешчән сәнгать һәм һәвәскәр артистлар белән профессиональ артистларның аермасы нидә, Наил абый? Аларны айыру бит дөрес тә булмас иде. Чөнки алар барысы бер бәйләнештә булырга тиеш. Сәнгатьнең төп бурычы халыкка мәдәни белем бирү, аның мәдәният дәрәҗәсен күтәрү. Бу эш башкарыла беренче чиратта шагыйрьләр, композиторлар, җырлар язалар, аларны артистлар башкара, үзешчән сәнгатькә катнашкан кешеләр аларны тыңлап, өйрәнеп, өенә кайтып, туганнарына, дусларына өйрәтә. Аннан соң элекке вакытта кеше кунакка җыелганда, алар барсы да үзләре җырлыйлар иде.
мына шунда җырлап, безнең алар бөтенесе бергә бәйләнештә булып, безнең мәдәниятне бик зур дәрәҗәгә күтәрәләр иде. Аның дәлилләре бик ачык күренә иде. Менә монда сүз булды, смотрлар ясап, аларны карап бәя бирү дип. Ул смотрларның төп мәгънәсе кем әйбәтрәк дигәнгә караганда, нинди үрнәкләрне башкаларга куярга мөмкин. Кем-кемгә карап, алар юлыннан барып, үзенең өлешен кертергә сәнгатьнең үсешенә. Бу тәҗрибә алмашу дип әйтсәк була инде. Бу тәҗрибә алмашу, үрнәк алу тәҗрибә алмашу дип әйтергә була инде. Андый булганда, инде эшкәрәк кирип, мәдәният йортлары турында сүз булды. Татарстанда дөрестән дә яңартылганнары күп, яңадан төзелгәннәре күп аларның. Ләкин менә ул таләп булсын дигән таләпне ни дәрәҗәдә үтәп була? Менә Артур, сезгә мәсәлән 10 кеше җыелып килсә, без ансамбль булабыз дип, алардан бер төрле үзешчән коллектив җыю мөмкинлеге бармы мәдәният йортында бүгенге көндә? Бар. Минем әйтеп китәс килә беренчедән инде менә күптән түгел генә без әле уздырып җибәрдек Сәйдәш мәдәният үзәгенең 50 еллык концерт юбилеен. Бу инде шушы кичәдә безнең бары тик үзебезнең коллективлар гына чыгыш ясадылар. Ничә алар сездә? Алар безнең бик каты күп. Бүгенге көндә менә без алык клубный формированиегына карасак, даже менә түгәрәкләр безнең 60-ка якын. Балалар безгә йөри 1800 бала йөри. Шуларның инде бүгенге көндә Сәйдәш мәдәният үзәгендә бик күп үзешчән артистлар эшли. Аларның атна дәвамында менә 3-4 репетициялар узып бара. Анда инде индивидуальда, шулай ук дуэт формасында, шулай ук трио формасында да бергәләп җыелышып та җырлыйлар. Шәһәр һәм республика районнарында шулай ук чыгышлар ясыйбыз. Ул мәктәпләр, вузлар, шулай ук инде картлар йорты, интернат йортлары эш бара. Аллага шөкер, бүтән коллективлар бүгенге көндә рәхәтләнеп үзләрен сәхнәдә күрсәтеп җырлап йөриләр. Аның шиге бармы, Гафур? Аның шиге бармы берәр төрле? Әйтик, оннан артык коллектив бар дияйме? Аларга бит инде вакыты да кирәк репетиция өчен, утка түләргә кирәк, алар белән шөгыльләнергә белгечләр кирәк, җырын каяндыр табарга кирәк, программа төзергә кирәк дип әйтүем. Ни дәрәҗәдә мөмкин эш бу һәм мәдәният йортлары менә ни дәрәҗәдә моны алып барырга сәләтле бүгенге көндә? Әллә алар менә шундый 5-6 гына күренәме? Менә Сәйдәш бар, тагын кайдадыр шундый оешканрак мәдәният йортлары бар да, башкаларда ул кадәр җәелеп китә алмыйлармы? Мин менә үзебезнең Сәйдәш мәдәният үзәге турында сөйлисем килә. Дөрестән дә менә Сәйдәш мәдәният үзәгендә барысы 41 үзешчән коллектив шөгыльләнә. 10 коллектив Мактау халык ансамбль исеме йөртә. Бу инде үзегез беләсез, былай гына ул исемне алып булмый. Моны инде үзенең шартлары бар. 5 ел дәверендә беренчедән бу коллектив җыелып эшләргә тиеш. Программаны 5 елдан соң бу программаны уже биреп була. Менә без шушы исемгә лаек дип 1 сәгатьлек программаны күрсәтергә тиешләр. Шуннары гына, аннары гына аларга бирелә шушы исем. Менә исем турында сөйләшә башлаган без икән, Гөлназир апа, сезнең дә исемегез бар, ул Татарстанның атказанган артисты һәм үзешчән артистларга бу исем еш бирелми, бик сирәк бирелә. Менә сез бу исемне ничегрәк алдыгыз? Рәхмәт. Исемне аны хезмәтең өчен, талантың өчен бирәләр инде. Мин шулай дип уйлыйм. Мин Мамадыш районында 43 ел мәдәният өлкәсендә эшләдем. Һәм бүгенге көндә дә әле минем элемтәм бик нык. Без бергә әле һаманда эшләп киләбез дип әйтәсем килә. Һәм инде шушы эшләгән дәврдә менә күбрәк оештыру эшләрендә эшләдем. Инде мин 17 ел мин мәдәният йорты җитәкчесе булып, директор булып эшләдем. Аннан инде 8 ел эшләдем мин мәдәният бүлеге җитәкчесе булып. Теге җырлап кына йөрмәдем дип әйтәсем килә. Күбрәк минем оештыру эшләре, менә шушы үзешчән сәнгатьтә катнашучыларны оештыру, коллективлар булдыру, мәдәният йортларын төзекләндерү. Аларга менә шушы үзешчән сәнгатьтә эшләр өчен, яшәр өчен, үзләренең талантларын үстерү өчен шартлар тудыру,
тыгу, ул костюмнар тектертүү, шулай ук музыкаль аппаратуралар булдыруу, булар бүтүнүсү дә менә безнең үземнең җилкәмдә булды дип әйтәсем килә. Районыбыз җитәкчеләре белән бергәләп без эшләдек менә шушы эшләрне. Менә бу эшегез өчен сезгә атказанган мәдәният хезмәткәре исеме бирелде. Әйе. Менә бу атказанган артист Атказанган артист исемен мин шул ук вакытта параллель Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән инде минем талантым булган, тавышым дип әйтәм. Менә конкурсларда катнаша идем шуның арасында. Чөнки инде менә ул бөтен дөнья татар җыры конкурслары, татар моңы конкурслары булды бит, чыкты. Менә 89нчы елда, 90нчы елларда мин җырлы радио телевидение конкурсында катнаштым, җырлы Татарстан җыр белән. Һәм шул ук вакытта 89да мин бөтен дөнья татар җыры конкурсында катнашып, беренче премия лауреат булдым. Менә шулай итеп мин үземнең хезмәтемне әле менә үземнең талантым җырым белән дә үреп алып бардым. Халыкка үземнең талантымны, җырымны җиткергә тырыштым. Чөнки һәр вакыт инде bir конкурста беренче премия лауреат алгач, мине кабат-кабат чакыра башладылар. Миңа туры килде менә шулай үзебезнең районыбызның данын якларга һәм менә төрле конкурсларда, төрле фестивальләрдә катнашып, менә шулай урыннарны ала идем. Гөлназир апа, сез бит әле профессиональ дәрәҗәгә дә үсеп җитә алырлык җырчы идегез һәм андый мөмкинлек сездә бар иде. Ни өчен ул мөмкинлекне кулдан ычкындырдыгыз? Профессиональ сәхнә үзенә тартмадымы? Профессиональ сәхнә үземә тарттым. Мин һәр вакыт менә шушы өлкәдә эшләгәнлектән мине гел чакырып тордылар. Мин гел менә профессиональ артистлар белән чыгышлар ясарга катнашып тора идем. Бик үз итеп, бик хөрмәт итеп, менә Татарстанның 70 еллыгы уздырылды Мәскәүдә. Анда бөтен Татарстан йолдызлары, Татарстанның иң күренекле артистлары Илһам абый Шакировлар белән бөтенесе белән андый чыгышлар ясарга да мөмкинлек булды миңа. Менә инде мин ул вакытта районга ныклап бәйләнеп, гаиләм дә бар иде, ныклап бәйләнеп эшли башлаган идем. Ничектер инде мин гаиләмне ничектер аерылып китүдә куркынычрак кебек тоелгандыр. Аннан ул бит инде артист хезмәте шулай ук үзенчә четерекле, ул бик зур җаваплы хезмәт дип әйтер идем. Мин инде җыр буенча тегин ниндидер белемнәрем юк иде. Ничектер уйландыргандыр дип уйлыйм инде. Менә Назир апа, без сезне сәгатьләр буе тыңларга әзер, әмма безнең реклама вакыты. Үзешчән сәнгать бүген нинди хукукый базада яши, моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Тоян нуктасы студиясында үзешчән сәнгать турында фикер алышуыбызны дәвам итәбез. Һәм без менә Элекс моторлар бар дип әйттек тә, ләкин бүгенге көндәге фестивальләрне дә онытып бетермик. Аларның берсе нәкъ менә шушы үзешчән өлкәгә кагылышлысы безнең заман, наше время дип атала. Эльмира, бу өлкәдә ничегрәк тора? Сезгә килүче коллективларның төрлелегеннән берәр төрле бәя биреп буламы? Бездә сәнгать нәрсә хәлдә икән дигәнгә. Шуннан да инде бәя биреп була. Бүгенге көндә шушы фестивальдә безнең республикабызның 150 предприятиясе һәм оешмасыннан 1000 катнашучы бар. Биредә инде без бергәләшеп, матур бу фестивальгә түгел, бу бер зур иҗади гаилә дип әйтергә кирәк. Һәм без монда яшьләрне, эшче яшьләрне милли тәрбия бирәбез, патриотик тәрбия бирәбез. Чөнки инде сәхнәгә чыккан номерларны сез үзегез күргән булсагыз, ул инде менә күп кенә профессионал коллективлардан да уздырып, биючеләр барышыннан да алар берсе дә профессионаллар түгел. Барысы да борчыган бер генә сорау бирим. Алар менә кай вакытта шулай була бит ул. Бигрәк тә көрәш өлкәсендә бар инде ул легионерлар дип әйтик инде, әйме? Менә безнең заман фестивале башланып китте. Предприятиеләргә хатлар килде. Үзегезнең коллективларыгызны куягыз дип. Һәм предприятие җитәкчесе дип әйтик инде, берәр төрле культ масса эшләре белән шөгыльләнүче кеше, җаваплы кеше эзли башлый, каян табырга безнең исемнән чыгыш ясый торган берәр коллектив. Ул бара Артур әфәнде янына. Синдә алар коллективлар күп бит әле. Безнең заводтан алар чыгыш ясасын әле дип документын матур итеп ясыйлар да. Менә фестиваль. Андый очраклар булырга мөмкинме? Бу берәр төрле шикләүләр бармы бу якта? Бәлки андый очраклар булырга мөмкиндер, ләкин бездә юк. Инде беренче елдан күпләр уйлыйлар, менә сәхнәгә чыккан
номерда профессионаллар бийдер дип. Алар дөрес, мин биюләрен күргәнгә күрә сорыйм. Әйе, монда бит менә сез карагыз, менә бала чактан музыкаль мәктәпкә йөриләр. Шул ук район мәдәният йортындагы төрле кружокларга йөриләр. Булар барысы да бит инде артист булып, алар бии беләләр. Ләкин барысы да бит артист булып бетә алмыйлар. Барысы да мәдәният сәнгать институтына кермиләр бит. Кемдер табиб юлын сайлый, кемдер укытучы һөнәрен сайлый, ләкин аларда менә бу бию белү, җырлый белү сәләте кала. Һәм алар үзешчән сәнгать осталары. Һәм без менә шуларны бергә туплап, менә иң беренче без минем бу фестивальдә үзем дә катнашам. Һәм беренче елны катнашканда без коллективны туплаган вакытта бик сөендек. Бу фестиваль барлыкка килгәнгә, чөнки инде менә без бергә җырлап, биеп йөридек. Алга таба ничек эшләргә икән күз алдына китерми. Моңа кадәр димәк, сезнең инде ансамбль оешкан булган, име? Юк, берәү, икәү менә шайтырып без бергәләшеп йөридек, ә менә фестиваль барлыкка килүгә безнең алда максат. Ансамбль булырга кирәк, бергәләшеп, алга таба матур итеп эшләргә кирәк. Без инде беренче елдан бирле катнашабыз, һәм хәзерге вакытта инде безнең менә 6 ел вокаль хореографик ансамблебыз бар. Менә шушы көннәрдә генә аның отчет концерты узды. Бик зурлап, матур итеп без отчет концертын уздырырлык булгач инде. Сез кайсы оешмага карыйсыз менә шушы? Мин укытучыларны алып киләм ел саен, мәгариф бүлеге, Мамадышайның мәгариф бүлеген алып киләм. Һәм монда инде укытучылар гына түгел, монда инде хисапчылар да, спортчылар да барысы бергә менә сәхнәгә чыгабыз. Эльмира, менә сезнең димәк максат бар, шул максатка сез ирешәсез, шуңа күрә ансамбльдә яши, аннары оешма тарафыннан да ярдәм бар. Менә мәсәлән, сездә Балкыш театры бүген үз-үзен ничек тәэмин итә, дәүләттән ярдәм бармы? Менә аларның максатлары бар, алар шуңа ирешергә тырышалар. Ә сезнең максат нинди? Ничегрәк оешты бу халык театры? Безнең максатка килгәндә, ул гомумән алганда театр коллективы әгәр дәген бар икән, аның халык исеме бар икән, син менә катнашкан дәвердә төрле безнең фестивальләр бар, аның иң зурысы дип әйтсәк тәген була, ул Идел йорт фестивале. Ул театраль коллективлар фестивале инде. Менә шушында катнашу теләге бик зур, чөнки аның белән син үзеңә кирәкле барлык нәрсәләрне булдыра аласың. Әгәр дәген син анда җиңеп чыксаң, акчалата ярдәмдәген була, син үзеңнең театраль казанышларың белән шушында чыгыш ясыйсың, Камал театрында барасың. Анда инде үзегезнең коллективның куйган спектаклен күрсәтәсез. Һәм менә монда иң зур дәрәҗә итеп торадыр, менә шушы Камал театры сәхнәсенә чыгып чыгыш ясауыңны. Камал театры сәхнәсе ул әлбәттә рухландыра торган, атмосферасы башка. Тамак проблемаларына килсәк, бераз җиргә төшеп, халык театры бүгенге көндә нинди штатлардан тора, кем акча ала, кем акча алмый дигәндәй, нәрсә хисабына яши аның коллективы? Халык театры ул инде үзешчән, менә төрле өлкәләрдә эшли торган кешеләр, кемнәр инде әйтеп үткәнчә мәдәнияткә эшкә кермәгәннәр, әмма дә ләкин күңелләре белән шунда тартылалар, омтылалар. Менә алар инде шушы спектакльләрдә үзләрен чыгышлары белән үзләрен күрсәтергә телиләр. Сездә ничә штат бар? Бездә, әгәр дәген без шул Балкыш халык театрын алсак, 2 штат. Ул режиссер һәм зав метод отделым бар инде. Шул җитәме театрны алып барырга? Әллә тагын берничә штат булса әйбәт булыр иде, костюмер әйтгәндә, декоратормы анда? Ул сүздә юк инде, күбрәк булган саен иркенрәк, эшләргә уңайлырак, күпмедер дәрәҗәдә башка төрле перспективалар ачылып китә. Авыррак 2 кеше белән генә эшләп бетерү, әмма дә ләкин мәдәният өлкәсендә эшли торган башка хезмәткәрләр дә, алар барысы да менә монда бергә безнең белән күмәк көч бергә эшлибез инде без аларны. Чөнки һәрбер кешенең үз күреме, үз күзлегеннән чыгып ниндидер киңәш бирә ала. Шуңа күрә менә шушы мәдәният өлкәсендә эшләүчеләр белән бергәләшеп без шушы спектакльләргә әзерләнәбез инде. Фәнзилә ханым, чыннан да менә штат булма, ул бит инде проблема, үзешчәннәргә хәзер штатлар әзрәк. Мин өстәп кенә әйтә алам, гомумән халык театры дигән менә бу инструмент, мәдәниятне, үзешчән сәнгатьне алга үстерү инструменты дип исәплим. Ул әлбәттә беренче чиратта Советлар Союзының
күрекле гамәлләренең берсе. Советлар Союзы заманында әле ул нигезләмәгә үзгәрешнең әллә ни кертелгәне юк. Анда әгәр дә теге исә бу театр, үзешчән сәнгать театры халык исеме ала икән, аларга нигезләмә ул Россия бүгенге көндә Россия Федерациясында шушындый нигезләмәсе бар. Анда 4 һәм инде кайбер вакытта театрның составына мөнәсәбәтле рәвештә 7 кешене ставкага алырга мөмкинлек бар. Ләкин аның менә безнең кызганычка каршы Россия Федерациясында бу закон теге законны киңәйтми, киресенчә уларны шикли. Менә бу Советлар Союзыннан калган бу рудимент нигезләмәдә бар. Әгәр дә инде синең театрың менә дигән режиссер килеп, менә дигән спектакльләр куеп, халык театры дигән исемне алып, ул үзенә тагын өстәмә, сез әйткәнчә, әле костюмер гына кирәк түгел, әле бит әле сценограф та кирәк. Аннан тыш әле бит кирәк тавыш куючы, махсус, синең театрың белән бергә йөри торган тавыш куючы кирәк. Бүгенге көндә бит ширле пешле спектакль белән чыкмыйлар, менә дигән гениаль спектакльләр белән чыга халык театрлары. Аны да алып булыр иде. Ләкин кызганычка каршы муниципаль бюджетта өстәмә штат бирү мәсьәләсе ул котышкыч авыр мәсьәлә. Әгәр дә районның мәдәният йортында, яисә, мәсәлән, мисал өчен Актаныш районының Киров авылы мәдәният йортында, элеккеге халык театры 40 ел, 30 ел, һич югы 32 ел, яисә 30дан да күбрәк ел эшләп килә икән, аның теге Советлар Союзында алган ставкасы булса, ул менә шушының хисабына Алланың биргәненә мең шөкер дип спектакльләрен алып бара, оештыра, үзе шәнен тота. Әле ул артистны бит тотарга да кирәк. Ул бит аның тегесе шофер, монсы скорый помощь ташли. Аларның вакытын туры китереп. Аның вакытын туры китереп, әле бит ул спектакльне җегетләр иртәгә куябыз дип түгел, аны бит әле атнага ничә тапкыр очрашырга кирәк. Нәкъ бүтән Камал театр артистлары шикелле ул рольләрне бүләсенә аларның ятлысы бар. Әләндә режиссерның үзенең эштәлеге бар. Менә шул вакытта мин инде үзем исәплим, әлеге дә баягы бу бик матур күренеш. Ул тел саклау, халыкның рухын саклау, җәмгыятьнең бер кадәр теге тотанаклыгын саклау. Шул ук вакытта теге кычкырып әйтү булса да дәүләтнең суверенлыгын саклау инструментларының берсе. Ләкин менә теге закон белән бу законның тоташы бетмәве. Әлеге дә баягы кем әйтмеши, теге энә белән җипнең тиненә кадәр барып җитә белмәүебез аркасында менә мондый кытлыкны кичерәләр безнең бүгенге көндә менә дигән театрларыбыз. Менә сезнең тиеш дигән әйбергезгә бер генә әйбер өстәсе килә. Заллар да тутырга тиеш бит әле алар. Шуннан да сез заллар тутырасызмы? Тутыралар. Тутыра. Атнасына, аена ничә спектакль куясыз? Заллар Аллага шөкер тутырабыз. Безнең бит әле театрдан тыш, спектакльләрдән тыш эшебез бик күп. Ул фестивальләр, концертлар барысы дагы үз календар теге бәйрәмнәр бара, аларны да эшләп бетерергә кирәк. Шуңа күрә без үзебезчә тырышабыз инде халыкка күбрәк куярга, әмма дә ләкин хәзерге менә шушы күп эш аркасында без елга 1 яисә 2 спектакль чыгара алабыз. Ул инде төрле бүгенге көнгә хас проблемаларны күтәреп чыга торган спектакльләрне халык килеп рәхәтләнеп ял итсен, күңел ачсын өчен комедия жанрларын күбрәк сайлыйбыз. Халык килә, Аллага шөкер. Ул яктан зал шыгырым тулы. Ул безнең хәзер инде бара фестиваль буларак. Битерәчтә хәзер үтә безнең театраль фестиваль, театраль атналык. Ул бер атна буена бара һәм инде Битерәч районының төрле авылларындагы коллективлар шушында көн сайын үзләренең спектакльләрен куя. Һәм ахырдан без монарга йомгаклау өлеше белән инде зур безнең мактауга лаеклы театр эшлекләрендә чакырып, без инде аларны бүләкләр белән бүләклибез. Ниндидер стимул булырга тиеш, аларга дагы кичкенә генә бүләк биргән очракта да аларның күңелләре була. Шушында килеп, шушы тамашачыга спектакльне үзенең уйнаган ролен күрсәтә алып, аларның алкышлары белән тулыланып кайткан кеше, ул бик бәхетле кеше булып тора инде. Үзешчән сәнгать турында сөйләшәбез бүген. Сөйләшүебезне хәбәрләр чыгарылышыннан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз, төгәл ярты сәгатьтән күрешербез.
Hayırlı kеш. Таян ноқтасы студиясында үзешчән сәнгать турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Күп фикерләр яңгырады, күбесенчә әлбәттә инде оптимистик рухта, сәнгать кешесенә хас рухта дип әйтәсе килә. Ләкин бераз гына брош өстәп җибәрим дип уйлап торам. Ике фестиваль турында әйтелде. Наил абый, берсе безнең заман фестивале, үзешчән коллективлар өчен, берсе Идел йорт дигән фестиваль. Менә бу фестивальләрне элекеге кебек шушы үзешчән сәнгатьне, шушы инде мәдәниятне үстерү системасын алыштыра дип әйтә алабызмы без? Әллә алар нәрсә дисәң дә елга бер уздыра торган чаралар булып калалармы? Без иҗат турында сөйләшәбез икән. Иҗат ул дәвамлы булырга тиеш. Ул булган ирешкән уңышларны күрсәтү генә түгел. Һәр көн эшләп, үзенә максатлар куеп, шул максатларга ирешеп, алынган эшне үстерү. Фестивальләр күп уздырыла. Анда кеше күрсәтергә мөмкин, менә сез әйтеп киттегез, кайдандыр бәлки чакыралар дип, бәлки үзендәге кешеләр, шунда эшләүче кешеләр. Бу бит үзешчән сәнгать түгел. Бу очракта монда кем нәрсә булдыра ала, шуларны җыялар да, алар үзләренең бүгенге көнгә хәтле өйрәнгән эшләрен күрсәтәләр. Үзешчән сәнгатьтәге кешеләр бу берләшеп, үзләренә куярга тиеш максат ничек иттереп без үзебезнең мәдәниятның үсешенә, үзебезнең өлешебезне кертә алабыз дип. Менә безнең тарих күрсәтә, менә без сугыш елы балалары. Сугыш вакытында артистлар җитмәй, булганнары да агит бригада белән фронтта, халыкның күңелен күтәрүгә авыл халкы, укытучылар, балалар куялар концертлар. Анда гармун да юк иде. Токмак әйтеп шуңа бийләр. Менә бер бик куанычлы хәлне әйтәсем килә. Сугыш беткәннән соң 10 ел узды, шул 10 ел эчендә бар иде хөкүмәт программасы ничек иттереп мәдәниятне үстерергә. И ул үзенең программасына кертте аерым пункт итеп үзешчән сәнгатьне ничек үстерергә. Бу агарту программасы. Бу агарту программасы. Анда бүтән клубларда, бүтән коллективларда, мәктәпләрдә эшли башлады үзешчән түгәрәкләр. Алар күрсәтү өчен түгел, аларның көндәлек эшләре халыкны җыярга, эшләргә, тәрбияләргә, үстерергә. Осмотрларга килгән вакытта алар уже хәзерге фестивальләрдән аерым буларак, менә ул быел килде, шул ук кешеләр. Аларның нәтиҗә бер. Икенче елда килде, нәтиҗә икенче. Мин үзем 60-нчы елдан бирле Ленин исемендәге культура сараеның хорында баянист булып эшли башладым. Ул вакытта күбрәк авылдан килгән яшьләр туплыйлар иде, алар күбрәк тартыла иде җырга, сәнгатькә. Менә шул нота белмәгән балалар белән 2 ел эчендә алар катлаулы әйберләр өйрәнеп, без катнаша идек. Менә уздырайды фестиваль, ул район фестивале, шәһәр фестивале. Андан соң Идел буе республикалар фестивале. Наил абый, бу ягы аңлашыла. Дөрестән дә менә дәүләт программасы булуның иң зур нәтиҗәсе миңа калса, менә шул сугыш бетеп 10 ел тирәсе вакыт узгач, татар опералы булды. Бу бит инде татар халкы, кем әйтмешли инде, авыл кешеләре шул исәптән, авылдан чыккан кешеләр дә югары сәнгать буларак опера сәнгатен аңлау, аны язу, булдыру дәрәҗәсенә җитте дигән сүз нибары 10 ел эчендә дип әйтәбез. Фәнзилә ханым, методика ягыннан, кадрлар әзерләү ягыннан, менә бу үзешчән сәнгатьне даими процесс, аны үсештә була торган процесс итү ягыннан нинди мөмкинлекләр бар, методистлары бармы аның? Кайда әзерлиләр ул белгечләрне, ул коллективлар белән эшләүчеләрне, алар җитәме бүгенге көндә? Миңа калса, әлбәттә, кадрлар әзерләүдә бездә кытлык юк, ләкин ул кадрларны урнаштыру,
Аларны әйтегәндә авыл мәдәният йортында булды калдыру, авыл клубын җитәкләтү, ул инде проблемаларның проблемасы. Бүгенге көндә әлбәттә бары тик үзебезнең республиканы алабыз икән. Бездә бар мәдәният һәм сәнгать институты. Университетта булып торды, академиядә булып торды. Безнең бар шаулы мәдәният көллияте, безнең бар Алабуга мәдәният көллияте, менә дигән белгечләр әзерләү белән аерылып тора торган. Әлбәттә безнең көллиятләребез дә җитәрлек. Заманында каядыр бер 6 ел электер дәүләт безнең советында безнең тел һәм мәдәниятне фәнне үстерү комитетында махсус утырышлар да булды бу мәсьәләгә бәйле. Авыл җирлегендә мәдәният хезмәткәрләрен калдыруга бәйле грантлар мәсьәләсе дә күтәрелде. Проблема, менә әйткәнемчә, белгечләрне әзерлибез. Аны инде Артур да әйтә ала торгандыр, ләкин ул әзерләгән белгечләрнең ничә генә проценты, бик аз проценты ул инде мәдәният учреждениеларында бүген көндә эшлиләр. Бигрәк тә авылда. Бигрәк тә авылда. Авылдан тышта әйткәнемчә, менә алар кайсы сата, зур бер өлеше, сәләтле өлешләре, алар инде корпоративлар уздыралар. Менә дигән уздыралар, бер нинди каршылыгында юк. Ул да үзенә күрә белгечлекне сорый. Шуңа күрә сәнгать җитәкчеләрен теге яисә бу үзешчән төркемнәрнең әзерләү системасы ул бездә әллә кайчаннан инде булдырылган бар, ләкин ул кадрларны саклау, тоту мәсьәләсе һәм инде җирлектә аларны булдыру мәсьәләсе ул бүгенге көндә шактый зур һәм әйткәнемчә, никадәр менә нинди зур мәдәният йортлары шактый зур булган Саба районы, алар инде чаңкагалар. Безнең киләчәктә, каядыр ничәдер елдан соң, безнең авыл клубларыбызда эшләргә кеше калмый, чөнки өлкән буын китеп бара, алар артыннан киләм дип ыргылып торучы кеше. Фәнзилә ханым, Артурның үзеннән сорыйк, чыннан да менә кытлык бар һәм үз өчен сәнгатьтә булган проблемаларны әз генә капшый башладык. Беренчесе инде ул кадрлар җитмәү. Тагын бәлки синең өстәр сүзең бардыр. Кадрлардан тыш тагын нинди проблемалар бар? Минем әйтәсем килә инде беренчедән бүгенге көндә бүтән биналар, мәдәният йортлары шулай яңартылды, капиталь ремонт узды. Бүтән шартлар бар аның өчен. Аппаратуралар, световой яктан карамаганда, шул звук, шулай заллар шул кадәр яхшы итеп эшләнгән. Проблема, менә мин үзем институт культураны укып чыктым, 2000 елда без булдык 32 кеше. 32 кеше арасыннан без 3 генә артист булдык. Менә мин 25 ел сәхнәдә үзем, шуны инде 10 ел инде хәзер Сәйдәш мәдәният үзәгендә эшлим. Бу бит кешедән тора үзеннән. Менә син тугансың икән шушы тамашачы халыкка артист булам дип, син буласың. Син тугансың икән, минем үзешчән менә шундый коллективларны мин тудырам, мин алар белән эшлим, мин аларны яратам, мин аларга шушы матурлыкны күрсәтә алачакмын. Һәм без алар белән бергә зур-зур сәхнәләргә атлап барабыз дип дигән кеше булырга тиеш. Ләкин мин бик тә килешәм, кайдыр алар югалалар, кайдыр китәләр, алар бик каты аз. Юк, акчасы да бар. Акчасы да бар. Зарплат бүгенге көндә зарплатлар бик каты яхшы. Бик каты яхшы күпме инде? Бик әйбәт менә. Минем теге тукталасым килми, но бүгенге көндә караган сүрәттә бүтән менә теге направлениелардан именно музыкаль яктан әйбәт алалар. Бу ягы аңлашыла. Ләкин шартлар бар. Биналар янга, хезмәт хакында бирсеннәр ди. Кем белән эшләргә? Бигрәк тә инде бу халык театрларына һәм инде авыл җирлегенә якынрак булган урыннар өчен актуаль дип саныйм мин. Яшьләрне табып буламы, китереп буламы? Аларны тарту мөмкинме бүгенге көндә үзешчән сәнгатькә? Бик кирәксенмәскә дә мөмкиннәр бит инде. Бүгенге көндә күңел ачу чаралары җитәрлек. Ул театрга репетициягә йөргәнче атнага бер тапкыр Казанга барып кайта күңел ачып мәсәлән. Бүгенге көндә ул яшьләрне генә түгел, олыларны дагы театрга шушы ук мәдәният өлкәсенә җәлеп итү авыр. Ни өчен дип уйлыйсыз? Телевизорга кирип киттеләрме, гаджетларга кирип киттеләрме? Интернет. Кызыксыну юкмы ул? Бер яктан карасаң, ул телефон гаджетларында бераз гына өлеше бар, әмма дә ләкин менә урысчалатып әйтсәк,
ценностьлар башка төрлегә үзгәреп бара. Кешеләрнең хәзер дөнья куы бара. Алар үзләренең тормышларын яхшырту белән мәшгуль эштән соң һәрбер кеше хәзерге көндә икешәр эштә эшләргә мөмкин. Шуңа күрә дә аның уже кичке якта килеп репетициялар ясарга вакыты дагы калмый. Анда ниндидер теләк кирәк, шуның хәле зур көчле булырга, 2 эштән соң да син килеп репетиция ясар өчен. Шуннан да вакыт менә безнең өчен хәзер вакыт әс кебек. 20 көненә 24 сәгать безгә җитми, шулай бит инде. Гөлназира ханым, менә профессиональ җырчыларның ипи бит инде ул чыгыш ясаганда, концертларда катнашу. Үзешчән артистларның менә максаты нинди? Ул үзеңне күрсәтүме, шулай бәлки үзеңне аз гына тәэмин итүдә бардыр. Менә сезнең ничек иде, ничегрәк иде? Үзешчән җырчыларның аларның ул ниндидер акча эшләү максаты түгел. Алар талантлы, аларга талант бирелгән, ул җырларга ярата, аңа моң бирелгән, җырга, моңга, сәнгатькә бирелгән кеше, ул җырсыз, менә шушы сәнгатьсез тора алмый. Менә мин әле хәзер тыңлап торам, менә мине дә, Артурны да, мин инде күбрәк район җирлегендә, авыл җирлегендә күп аралашып, күп эшләгән кеше буларак әйтәсем килә. Ул инде авыл җирлегендә, шәһәр җирлегенә караганда бөтенләй башкачарак шартларда яшибез, үзешчән сәнгатьтә, гомумән мәдәният йортлары да башкачарак шартларда эшләргә туры килә, белгечләргә дә дип әйтәсем килә. Инде менә җырчылар, алар үзешчән сәнгатьтә катнашучылар, җырчылар гына түгел, гомумән. Аларның төп максат акчада түгел. Алар халык алдына чыгып, менә үзләренең хезмәтләрен күрсәтсәләр, сәхнәгә чыгып оралашсалар, үзләренең шушы оралашуы, үзенең хезмәтен, үзенең талантын халыкка бүләк итүе, уланы җаны тәне белән эшли. Уланы бөтен менә теләге шул. Бүген ул халык белән, ул халык алдында чыгыш ясый. Аның җаваплылыгы көчле менә шушы мәсьәләдә. Һәм уланы яратып башкара, уланың яраткан хоббие. Менә җанында булганлыктан ул сәнгатькә гашыйк кеше. Акчасы булмаса да, аларга халык театрында эшләүче артистларга түләү дә юк. Бер нәрсә дә юк аларга. Никадәр яхшы чыгышлар ясасалар да, бәлки профессионаллардан ким чыгыш ясамаган үзешчән сәнгатьтә катнашучылар да бардыр. Алар акчага түгел, ә менә шушы хезмәтне яратып, үзенең җанына бирелгән менә шушы талантын халыкка җиткерәм дип, халыкка хезмәт итәм дип эшли. Ул аны менә мәдәният хезмәткәренең аның төп бурычы. Ул менә сиңгән аңа, мин халыкка хезмәт итүче диге ул. Ул менә шушы мәдәният хезмәтен халыкка җиткерү өчен җаны тәне белән тырыша. Ул бит бер генә төрле эш башкармый, мәдәният хезмәткәре. Менә халыкка хезмәт итүче үзешчән артистлар репертуарларын ничек туплый, моны рекламадан соң беләрбез. Үзешчән сәнгать турында әңгәмәбез кыза бара, ләкин тапшыруның соңгы чиреге калды. Кадерле дуслар, Гөлназира ханым әйтә башлады, менә ул үзешчән сәнгатьтә йөргән кешенең мотивациясе турында. Сәхнәгә чыгу, менә үзенең осталыгын күрсәтү, алкышлар аша үзенә шундый бәхет туплау дип әйтик инде. Һәм миңа калса ул бераз гына ни өчен бу өлкәнең яшьләргә ул кадәр кызык булмаганда ачып салды шушы урында. Хәзерге көндә әлбәттә менә ул блогер дигән профессия дип әйтсәк тә була инде, килеп чыкты. Менә ул алкышлар, ул тамашачыдан, карап утыручылардан булган энергетика телефон ашада килеп тора. Бик теләгән кешегә дип әйтүем инде. Шуңа күрә инде бик азапланып, репетицияләргә йөреп, ноталар өйрәнеп ятасы юк. Иң җайлы юлы шунда, аудиториягә чыгуның. Алайда инде бераз репертуар мәсьәләләренә кереп китәбез дип сөйләшкән идек. Үзешчән ансамбльләргә, коллективларга, хорларга үзешчән дигәч, алар теге гадиерәк халык җырлары, такмаклар җырлый дигән сүзме, әллә ул репертуар ягыннан киресенчә катлаулырак та өлкә булырга мөмкинме? Сезнең тәҗрибә күбрәк, Наил әфәнде. Бу күбрәк җитәкчедән тора. Менә бар Казанда күп коллективлар, аның күбесе хор дип атала. Мин аларның булуына тоже шат. Но фактически алар хор түгел. Җыелып бергә җырлаучылар. Җыелып бергә җырлаучылар. Алар кирәк. Мин алар кирәк түгел дип әйтә алмыйм. Но барбер
әгәр дә без максатны беренче урынга куеп, карасак үзебезнең эшләгән эшне, ни өчен без аны эшлибез? Нәрсә генә әйтсәк тә, без халкыбызның язмышына битараф түгел. Без күреп торабыз. Менә ничек кенә әйтмәсәк тә, хәзер безнең мөмкинчелекләр күп, инструментлар бар, башкасы бар. Шул ук вакытта сәнгатьне халыкка җиткезүчеләр, кешеләр бик аз. Менә ул плюсларга чыгып җырлаучы артистлар. Ул күчте үзешчәннәргә. Монда бернинди иҗат та юк, моның бернинди нәтиҗәсе дә юк. Хәзер әйтәләр, ярар, минуска җырлаучы, ансаның иҗат әле дип. Минуска җырлаучы кеше иҗатчы була алмый. Чөнки җыр аша кеше үзенең күңелендә булган хисләрен җиткезергә тиеш тыңлаучыга. И тыңлаучының реакциясын ишетеп, үзенә алырга тиеш энергетика и төзәтергә тиеш үзенең чыгышын. Минус монга кайсы ягы белән комачаулый? Минус кайсы ягы белән комачаулый? Кеше җырлы башкарган вакытта үзенең хисенә карап, темпны үзгәртергә мөмкин, тизләтергә, акырайтырга, тавышның көчен арттырырга, киметергә. Минус бар икән, ул уже иҗатчы түгел. Ул ярып баручы. Ничек бирелгән, ул шуның артыннан бара. Аңлашылды, Наиләбай, Артур тимәгә генә басмый, трибун артыннан чыгып китәргә. Килешәм, менә бүгенге көндә инде бер 10 ел дип әйтеп була. Менә шушы плюс-минуска кирип киттек. Ә бит ул тере ансамбльләр, ул менә әйтеп китәсе килә. Анда бит башка төрле тамашачы да кабул итә ул җырчыны. Чөнки ул туктап куярга җырда кайдадыр димуненда, кайдадыр пианиссимо ясарга может. Ә минуста син аны ясый алмыйсың, уже теге робот шикелле бара ул җыр. Бер кайда чыгып булмый. Менә мин бик килешәм, ансамбльләр, ул тере ансамбльләр икенче дәрәҗәдә тере музыкантлар белән икенче дәрәҗәдә ул концертлар уза. Иң кызыгы үзешчән сәнгать дип әйтәбез инде, элеккеге үзешчән сәнгать турында, аның бит башланып китүе дә авылларга уен кораллары тарату. Уен кораллары белән анда ансамбльләр оештыру, вокаль инструментар ансамбльләр инде сәйяр ансамбль ишетеп, рухланып, җырлый башлаучы коллективлар хайран күп иде заманында. Мен вакытта булмаса. Менә үзешчән коллективлар, алар нинди грантка өмет итә ала? Бәлки, менә грантлар булса, шул ук музыкантларны да кире кайтары булыр иде, уен коралларында, башкасында. Бүгенге көндә грантлар бар. Аллага шөкер, Бик күп. Бик күп. Шуңа күрә монда шулай ук тора руководительдән шушылай итеп грантка заявиться итеп, үзенең bütün булган фикерләрен шунда язып, шушы грантны отып була. Ни өчен? Анда алып була шулай инструментлар да алып була, баянлар да алып була, костюмлар да тектереп була. Шул откан грантка бүгенге көндә ул менә ансамбльдән руководительдән гына тора. Барысы да бар. Сез бу өлкәдә, бу юнәлештә мәдәният бүлекләре җитәкчеләре белән, шулай ук мәдәният йортлары җитәкчеләре белән элемтәдә торасыз. Ялгышмасам, аларга лекциялар, курслар тәкъдим итәсез, ничек катнашырга, грантларга заявканы ничек тутырырга һәм башкалар. Белем дәрәҗәсе, белү дәрәҗәсе, алар никадәр хәбәрдар бу грантлар турында. Беренчедән, икенчедән профессиональ яктан, бухгалтерия ягыннан дип әйтикме инде, ни дәрәҗәдә менә уңышлы алып бара алалар. Оту очраклары күпме? Әзерме алар шушыларда катнашып җиңгәргә? Менә оту очраклар дигән вакытта без тагын без башлыча безнең бүгенге сүзебез ул каядыр бер 90% булгандыр инде. Без район мәдәният йортлары һәм инде шәһәр мәдәният йортлары турында сүз алып бардык. Әйтгәндә Сәйдәш кебек сарайлар, Ленин исемендәге шулай ук мәдәният сарайы, район, Мамадышның район мәдәният йорты бар безнең авылларыбыз. Авыллар менә грантлар дигән вакытта мин үземнең лекцияләрдә каядыр бер 250-170 кеше катнаша. Шулар арасында әйтик, менә бар шундый районнар, алар әйтмәсәләр шул ук Биектау районы. Биектау районында бар зур-зур авыллар, алар авыллар, аларның мәдәният йортлары бар. Алар район мәдәният йорты түгел, авыл мәдәният йорты. Менә бер кат төшенеп алганнан соң, мәсәлән, әйтик, минем лекция вакытында алар үзләренең менә миңа шушы кирәк диләр. Менә миңа ракушка сәхнә кирәк диләр.
Аның аларга бердән-бер мөмкинлек Артур дөрес әйтә, грант. Менә без шушы ракушкага бергәләп уйлап чыгарабыз грант. Менә иң зур мәсьәлә менә шушында. Миңа бу кирәк, бу кирәк, бу кирәк. Ә мин үземнең шушы 7-8 апам белән минем авылымда 100 кеше, димәк минем җыйнак кына бер клубым бар, 100 кешене сыйдыра торган. Шушылар белән мин нинди грант эшли алам да, мин аны ничек отыйм дигән менә шушы сорау иң зур сорауларның берсе. Ә чиста техник яктан аны безнең Алланың биргәненә мең шөкер дип әйтәм, мин бик күп кенә мәдәният хезмәткәрләренең әле балалары да бар бит. Балалар бездән татарча әйтсәк шустайрак. Алар тегесендә эшләп карыйлар, монсында тегесендә тутыралар, монсында тутыралар. Менә тутыру процессына бәйле, бухгалтериясына инде бюджетны бәйләгән вакытта, менә монда инде белем кирәк. Чөнки белем генә түгел, анда беркадәр бухгалтерияны безнең татарда бар бит, бик үзенчәлекле бер әйтем, ишектән кергәнче чыгарыңны уйлар. Грантыңны язасың, бирсәләр, син аны ничек отчет тотачаксың? Отчетлар мәсьәләсе. Менә шушында без бик буталып утырабыз. Ләкин мин шул вакытта Татарстан Республикасы грантсыз утыра дип әйтә алмыйм. Безнең халык Алланың биргәненә мең шөкер, әкренләп булса да, бик остарып кына Брюк проектын теге яктан киләләр дә инде баянлык акча эшләп куялар. Анысы да җитәкчедән торадыр, әгәр дә өлгеррәк җитәкче булса, грант алына, юк икән, алынмый. Элекеге үзешчән сәнгатьнең төп максатлары менә: белемсез халыкны тәрбияләү, агитация уздыру, соңрак массаларны мәдәниятка тарту, рухи тәрбия алып бару. Ә менә хәзерге үзешчән сәнгатьнең максатлары нинди микән, Назира ханым? Хәзерге үзешчән сәнгатьнең дигән максатлары нәкъ шул: халыкны тәрбияләү, халыкны сәнгатькә тарту, халыкның рухи байлыгын тагында күтәрү. Менә шушы юллар белән бүгенге көндә безнең үзешчән сәнгать хезмәткәрләре, үзешчән сәнгатьтә катнашучылар, мәдәният хезмәткәрләре үзләренең төп эшләрен, төп юнәлешләрен алып баралар дип әйтәсем килә. Һәм шул ук вакытта яшьләрне тәрбияләү, сәнгатькә тарту, яшьләрдә рухи җанлылык һәм рухи тәрбия булдыру, әдәплелек, сәнгатьне ярату һәм рухи яктан аларның бай булып үсеп җитешүе. Бүгенге көндә шуның ичендә менә өлкәннәр белән бергәләп алып бару хәзер бик нык кирип китте безнең менә традициягә. Авыл җирлекләрендә, шулай ук район җирлекләрендә менә республика ветераннар оешмасы уздыра бит Балкыш фестивале. Мин шул кадәр рәхмәтле менә бу Балкыш фестиваленә. Өлкәннәр нинди талантлылар, алар бөтен элекке вакыттагы җырларны, халык җырларын искиткеч оста башкаручылар. Алар бүгенге көндә менә үзләренең балаларына, оныкларына, яшьләргә менә дигән чын сәнгать үрнәге күрсәтә торган кешеләр дип, буын кешеләре дип әйтер идем. Мондый фестивальләр дөрестән дә күп. Мәсәлән, халык җәүһәрләре дигән проект. Халык җәүһәрләре дигән проект шул. Үзешчәннәр арасыннан ни дәрәҗәдә сыйфатлы югары сәнгатьне мин үзем дә шул халык җәүһәрләре фестивалендә катнашучы җырчыларның берсе. Менә яшьләр сезнең белән килешәме икән? Максатлар шул ук калдымы, Эльмира? Яшьләр менә хәзер сәхнәгә чыкканда безнең заман, наше время фестивален истә тотсак, аларда нинди максатлар? Мин Гөлназира апа белән тулысынча килешәм. Максатлар әлбәттә шул ук булып кала. Без шулай ук инде мәшһүр милләтчелегебезне, матур җырларыбызны, биюләребезне, сыйфатлы программабызны халыкка тарату иң беренче чиратта безнең максат. Һәм инде әлбәттә менә бу әлеге фестивальләр турында сөйләдек. Безнең заман, Идел йорт, Балкыш, булар барысы да инде менә шу үзешчән сәнгать ансамбльләренең, коллективларны саклап булдыру һәм саклап калуның беренче баскычы дип әйтәсем килә. Һәм беренче чиратта безгә инде менә шушы үзешчән сәнгатьне кешеләр күбрәк килсен өчен балалар бакчасыннан ук башлап җибәрергә кирәк. Зур рәхмәт. Хөрмәтле кунаклар, кадерле дуслар, дөрестән дә хәзерге заманда, хәзерге шартларда үзешчән сәнгать өлкәсен күпмедер дәрәҗәдә профессиональ өлкәдән бик аерып карауда дөрес булмастыр. Шуннан да иң беренче чиратта без инде мәдәниятебезнең, шул исәптән профессиональ эстраданың, профессиональ театрыбызның үсешен күрергә телибез икән. Бу очракта үзешчән сәнгать өлкәсендә менә ул асыл ташларны үстерү һәм аларны эзләп табып профессиональ дәрәҗәгә күтәрү ягын кайгыртырга кирәк. Шуннан да татарлар моңлы халык һәм безнең тормышыбызда
Җыр, биюләр алар бик күп, шулай булып калсын да, таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.